Бәйрәмебездә катнашучылар дөрестән дә бик матур бәйрәм. Ел саен без аны үткәрергә тырышабыз, ләкин максатыбыз аны барыбер елдан югарырак дәрәҗәдә үткәрү. Һәм икенчедән инде менә күреп торасыз, хөкүмәтебез, президентыбыз безгә шундый зур бүләк бирде. Бик матур шартларда безнең балаларыбыз белем ала, Актаныш гуманитар гимназиясында. Һәм инде ул аның миссиясе дә татар дөньясына шәхесләр әзерләү. Без үзебез дә шундый бурыч куеп яшибез бит инде татар дөньясына. Актанышта бирмәсә, мәдәниятенә, сәнгатенә шәхесләрне кем бирергә тиеш дигән. Шуңа күрә безнең өчен бу бик зур фестиваль, зур вакыйга, һәм шул дәрәҗәгә без аны күтәрергә елдан-ел тырышабыз, максатлар куябыз. Түгел, Ульяна өлкәсеннән дә балаларыбыз бар диделәр. Чуашстан Республикасыннан да балаларыбыз бар диделәр. Виктор Ахмад Мәгариф министры вәкиллегендә катнаша шул вакытта Казан Федераль университеты. Шуңа күрә ике көн буламыз безнең, или бүген безнең. Кыновый давайсының белән аралашып матур итеп үткәрик. Әле безнең Гамил Авзалның туган җирендә буласыбыз бар, Алла бирсә. Аннан соң инде Мәдәният паркында булабыз сезнең белән. Быел тагын бер шатлык. Менә Актаныш районыннан 7-нче Абдулла Тукай исемендә премия лауреаты барлыкка килде. Ләбиб Иран, Кулша Потлыгаланы. Ул 7-нче безнең райондашыбыз булып тора, шундый олы дәрәҗәгә лаек булган, әлбәттә.